Сәлам, дуслар! ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы. Тәмле көрәш тапшыруының яңа сезонын башлыйбыз. Яңа сезон, яңа алып баручы. Айрат Ильясов булам мин. Һәм миндә бүген кунакта э, экс алып баручы Булат Ә? Бәйрәмов. Ә, Булат Бәйрәмов, Булат Бәйрәмов. Булат, сәлам. Сәлам. Мин сине сәламлим. Шушы матур э, матур табигать кочакларында, бик матур Рәхмәт, җиргә бик матур чакырдык. җирдә яшәп ятасыз Бик икән. матур җиргә чакырдык сине бүген. Давай тагын бер тапкыр сәламләшик, исәнләш безнең телевизор караучы дусларыбыз белән. Сәлам, дуслар. Белмим инде бүген ничегрәк булып чыгар монда бөтен Ничегрәк нәрсә. булып чыгар. Булат, Тәмле көрәшнең яңа алып баручысы диләр. Булат, менә тикмәгә генә сине чакырмадык, имә 3 ел буе, 3 ел буе дияргә була, сине шушы тәмле көрәш Башыңа кил. алып баручысы Бер. буларак беләбез, име? Әйе. Һәм яңа сезонны башлаганда инде әзрәк сине дә ашарга пешерә микән, юк микән икәнлегеңне сынап карарга булдык без Тикшереп бүген. карарга булдык. Тикшерибез, тикшерибез, тикшерибез даже, тикшерәбез түгел, Тикшерибез. тикшерибез. Без сине полный Тикшерегез бүген алайса. тикшерибез бүген. Нәрсә пешерәбез бүген, нәрсә әзерләргә әзер син бүген һәм нәрсәдән башлыйбыз гомумән? Айрат, башлыйбыз. Һәрвакытта миңа кунаклар килгәндә тәмле көрәшкә алар берәр төрле күчтәнәч яисә бүләк алып киләләр. Я ул ашый торган ризык, күпчелек очракта ашый торган ризык бик аз була. Яисә инде ул берәр төрле сувенир, күчтәнәч, ну, киштә дә тузан җыеп ята торган берәр әйбер була инде ул. Гадәттә. Гадәттә. Ләкин бүген. Ләкин бүген мин сиңа үземнең бакчада Ләйсән Гимаева белән бергәләшеп үстергән менә бу Төннәрен төннәрен йокламыйча. Матур җырлар җырлый җырлый. Шушы җыр моңнарына тыңлап Җыр моңнарын үскән. тыңлап үскән менә бу таш кабак алып килде. Күрдеңме? Тәмле көрәш дип язылган анда. Тәмле көрәш 106 чыгарылыш. Дуслар, 105 чыгарылыш артта калган. Бүген 106-нчысы. Мин сине котлыйм, Арат. Син тарихка кереп калдың минем белән бергә. Һәм бу ташкабак синең гаиләңә. Мә, алып кайтып бир үзеңнең Ләйсәнеңә, яме? Берәр төрле тәмле. Безнең бу әйбер эшләп әзерләп бирсен сине. Безнең Ләйсәннән, сезнең Ләйсәнгә була. Безнең Ләйсәннән, сезнең Ләйсәнгә. Рәхмәт, рәхмәт Булат, дөрестән дә бик кирәкле әйбер. Бик кирәкле. Мин әлегә Бик кирәкле әйбер. мин мин әлегә бу әйберне алып куеп торам, алып куеп торам. Берәр кая. Менә монда, менә монда торып торсын. Алып куй шунда, алып куй. Торсын. Аңлашылды. Чирәмгә ясал, чөнки инде җирдә үсә инде. Инде бүген, инде бүген нәрсә пешерәбез? Нәрсә пешерәбез? Нәрсә пешерәбез дигәннән бүген без беләсезме? Мин әллә ни баш катырып тормадым, чөнки мин заманында тарихка кереп калган идем. Бик оста хашлама пешерүче буларак, бик күпләр аннан соң миннән бу рецептны сорап, инде үзләре пешерә башладылар. Мин хашлама пешерәм, хашлама пешерәм дигән булып, бераз мактанып булсаң ярый. Ярый, ярый. Сиңа килгән бөтен кунаклар мактаналар шулай. Әйдә, әйдә, сөйлә. Мин дә. Мин соңгы арада үземне пловмен дип йөртә башладым. Пловец түгел, пловмен. Булат, Булат Бәйрәмов түгел син хәзер, син хәзер Булат Плов. Мин пловмен. Пловмен ул яңа плов пешерүче дигән аңлата. Майн Ират, плов, плов инде. Аңладык, шуңа күрә без бүген чын татарча плов пешерәбез. Ни өчен үзбәкчә түгел? Чөнки без үзбәкләр түгел синең белән. Чөнки, чөнки үзбәк, Бәлки үзбәк, үзбәк, чөнки- бабаларың бардыр? Бәлки бардыр. Табасың син Чөнки үзбәк дөгесендә чүп юк, ә менә татар дөгесендә чүп бар. Чөнки бу Татарстанда үскән дөге. Үзбәктән алдым мин моны. Ләкин Татарча әйтеп сатты, татарча сөйләп сатты. Шуңа күрә бүген итләр бар, итләр бар, бөтенесе бар, монда безнең тәмле кешеләр бар. Иң беренче булып, әйдә учакны яндырып җибәрик. Һәм Шулай. Плов белән сөйлим сөйлим. Киттек. Сөйлим һәм барлык тыңлаучыларыбызны чын матур Бу инде рецепты үзбәктән алынган. Булат тугач, әнисе аңа туу хөрмәтенә бүләк иткән шырпылар белән кабызып җибәрәбез. Булат, бер соравым бар. Ни өчен иң беренче булып без учак яга башлыйбыз? Менә әйт, сөйләп кит, син плов турында үзеңне пловмен дип йөрткәч, имә плов турында бөтен әйберен дә беләсең. Мин әле сиңа күп кенә сораулар бирәчәкмен. Сөйлә әйдә. Нәрсәне түгел, ну, белештерә. Күп әйберне беләсең дип әйтәм. Белештергәләштерә. Кая менә монда Чөнки менә бу казан, бу казан, имә Кукмара казаны 12 литр әйтеп куйым әле менә бу учак шулай Кукмараныкы күреп торасыз. Бик шәп әйбер. Мин моны бер ел элек алган идем. Алган идем шул Кукмара металл савыт-саба заводыннан һәм сөенеп туя алмыйм. Бу учак кайлардан була? Бу Әгерҗегә дә кайтып килде минем туган якларга. Бу Мамадышта да. Кабыза, кабыза, сөйлә. Кабыза, кабыза. Иң беренче чиратта казанны җылытырга кирәк. Казан кайнар булгач, аңа май салабыз. Әйе, май салабыз. Май да бик нык кайнар булырга тиеш. Май кайнар булганнан соң инде суган салабыз, аңа хәл барып җитәрбез иң беренче. Шуңа күрә бисмилланы әйтеп, барысын да бисмилла әйтеп башларга кирәк. Без ут төртәбез, инде аңлашыла ки мин монда. Инде әкрен генә каен кабызып җибәр. тутлары, каен утыннары белән. Каеннар, Чөнки каен каеннар. утыны, каен агачы ул бик яхшы җылы бирә. А, Каен агачы каеннан да катырак җылы бирә торган агач кайсысы? Имәнме? Ну, имән Чын озаграк поварлар кына. шулай. Чын поварлар белергә. Чын поварлар белергә тиеш. Яна торсын, Все, әкрен генә Әлегә табаны кыздырабыз, име? Әй, кыздырабыз. Таба кыза башлый. Ярар. Таба кызганасың да беренче эш итеп майны салырбыз. Я. Күреп торасың, Айрат, менә шундый махсус сизгечем дә бар. Бу бит Бу минеке. Ләйсән Гимаевның көзгесе иде. Син искергәч, әзрәк искереп киткәч, менә. Менә, карагыз. Шулай бу әзрәк бөтен бөтен битне тигезли торган көзге иде. Ярар, Булат, безнең әкрен генә таба кыза бара. Хәзерге мизгелләрдә нәрсә эшлибез, нәрсәне нишәтим, мин сиңа ничек булышырга тиеш? Әйдә, күрсәт миңа. Айрат, иң беренче пловда, пловда беләсең, майны кыздырганнан. Син әйдә кунак буларак матур гына сөйлә әле менә. Мин үзем үзем эшлим, әйдә. Айрат, суган кисәсең. Суган кисәм. Сиңа өйрәтәм бу рецептны. Әйдә. Ничек итеп кисим? Каян беләм дисәң, Булат өйрәтте диясең. Ничек итеп кисергә? Майны кыздырганнан соң да иң беренче эш булып, Тушылаймыни? Менә болай, менә Менә болай деген. Тушылай. Менә болай, менә болай, менә болай. Хопа. Так. Менә болай барасың да менә. Эй, ирләрчә, чын ирләрчә. Киттек. Менә шулай итеп. Хоп. Хоп. Хоп, күрәсеңме, менә шулай эшләргә кирәк. Иң мөһиме курыкмаска кирәк. Куркып эшләсәң булмый инде ул. Иң мөһиме курыкмаска кирәк. Курыкмаска кирәк. Курыкмаска кирәк, егетләр. Куллар киселә инде ул. Ансы гына була инде ул. Курыкмаска кирәк. Шулай бер әйтеп булсын рецептын, рецептын беләсеңме? 1 кило. Мин кисә торам, син сөйлә. 1 кило дегегә без бик ашыгып сөйләмибезме, дуслар? Яңашлан барысы да. 1 кило дегегә 1 кило ит. Яисә киресенчә 1 кило иткә 1 кило дөге. 1 кило бөтенесен дә алырга кирәк. Бер-бер дип истә калдырсагыз, бик яхшы була. Мәсәлән, әгәр дә сез 10 кеше икән, 10 кешегә рәхәтләнеп плов ашатасыз. 1 кило ит, 1 кило дөге, 1 кило суган, 1 кило кишер, сарымсак, калган тәмләткечләр инде шунда. Так. Айрат, син бик озак турыйсың, беләсеңме? Була, тукта, озак торудан түгел. Минем тапшыруыбызның вакытын син беләсеңме, хронология? Минем башымда сораулар, әкрен генә сораулар тора. Сораулар бирә торсын. Гомумән, синең тапшыруың турында әйбәтләп сөйләшеп китергә кирәк булыр, име? Яңа сезон башлана менә. Әзрәк беренче алыштырасыңмы үзеңнең тапшыруыңны? Менә бит инде алыштырырга кеше тапканнар монда. Минем урынга кеше алыштырып. Менә инде идеяларың бармы? Идеяларың. Гомумән, яңа сезонга. Яңа сезонда безнең яңа студия булачак, Алла бирсә. Так. Яңа сезонда яңа студия, бик матур студия булачак. Мин Так. шулай эшлим инде, яме. Башламабыз, әйе. Кул җуылган башка шапка Юк. кимибез, әйе. Гадәттә өйдә киям. Гел Ну, ну. ашарга Шулай, пешергәндә, ышанам, әйе. мин Бейсболка киеп чыга. Яңа Яңа идеялар идеялар. дигәннән, Яңа студия була яңа беренчедән. студия, әйе, яңа биремнәр булачак безнең тапшыруга килгән катнашучыларыбызга төрле. Ничә, мәсәлән, викториналар андан да бер баш суганны тиз генә ашап бетерергә. Кем беренче ашап бетерә, шуңа бер балл. Әйе, Баллап, баллап. Шулай, Вис, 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 баллап. Шулай булачак. Төрле ярышлар анда аларга. Күбрәк беләсеңме, нигә? Хәзер бит инде халык күбрәк экшен ярата, нидер нәрсәдер. Яңалык. Яңалык, ниндидер хәрәкәт булган. Гел ризык кына түгел, ә чынлап та көрәшү аларга бер-берсе арасында көрәшсеннәр өчен Арм рейслинг. Нидә генә түгел, аш-су осталыгында гына түгел, ә тел белән дә, тапкырлык белән дә бер-берсен сынарга кирәк булачак һәм сыныячакбыз безнең инде яңа тапшыруыбызга. Дөресрәге, яңа булмаган, яңа сезонда килүче кунакларыбызны. Аңлашылды. Менә шулай. Аңлашылды. Булат, майның кызганлыгын, юклыгын ничек тикшерәм дисең әле син? Менә, анда беләсеңме? Бер Булган, булган. Әйдә, бисмилланы әйтеп. Бисмилла әйтеп, әйдә. Ани. Рахман рахим. Менә Менә беләсеңме, казанны бераз гына кысып та куя алабыз. Сал, сал, бөтенесен сал. Бер тигез кызсыннар. Бер тигез кызсын. Ә син дә беләсеңме ни бераз? Ну, әзрәк. Так. Моны карап Теге суган күплегеннән еме куркырга кирәк түгел. Безнең таба бик яхшы кызган. Әйтеп китсәң була, суганны никадәр кыздырырга кирәкме? Суганны бик шәп итеп кыздырырга кирәк. Ул алтын төскә керергә тиеш һәм берсендә мин каралып китсә? Каралып китсә дә куркыныч түгел, чөнки син дөгене инде соңыннан әзер булгач ашаганда, син суганны сизмәячәксең, ул эреп бетергә тиеш. Ләкин үзенең ул тәмен бирәчәк. Ул бик матур тәмен бир, дөресрәге тәмле тәмен бирә. Һәм инде матур төсен бирәчәк шул ук дөгегә. Синең әзерләү, әзерләү ысулларың әзрәк бүтәнчә. Менә мин мин күргән идем, берсендә җегетләр безнең суганны дүрткә генә бүлеп, менә шулай тәме өчен генә кыздырганнар иде. Ләкин синең бүтәнчәрәк. Минем бүтәнчәрәк. Ә син беләсең пловның ничә рецепты бар икәнен? Юк. А? Юк. Менә шуның турында без син, син безгә хәзер сөйләп тә китерсең. Ничә төрле рецепты бар. Заманында бер төрек Төркиядә яшәүче бер акыл иясе шундый мәкаль язып болгатып тора аласыңмы син һәрвакыт? Шундый мәкаль язып калдырган. Дөньяда никадәр мөселман бар дигән, шуның хәтле пылау рецепты да бар. Моны һәрбер ризыкка ризык турында шулай әйтеп була, мәсәлән, ашны. Ну, пылау турында чынлап та шулай инде, беләсеңме? Күпме шәһәр дип әйтик, күпме ил, һәрберсе үзенчә кемдер нәрсәсендер бер төрлерәк эшли, кемдер башка үзгәртә. Үзенең нәрсәндер анда бит Ингредиентларын да анда төрле-төрле. Анда кадер җимеш салырга була, кадер анда ныгыт та салалар. Кадер инде борчак та салып җибәрергә мөмкиннәр. Шуңа һәрберсе аларның тәме башка була. Бер-берсенә охшаш пылау рецепты юк. Һәм тәме буенча да дип әйтик, һәм әзерләнеше буенча да. Менә мин ничә тапкыр э, пылау әзерләдем, име? Ә, Э, төрлесе төрлечә килеп чыга. Тукта әле, ничә тапкыр дип, ничә тапкыр пылау әзерләгәнең бар соң синең? Ике? Бер? Бер? Бүген унынчысы. Юбилейный? Әйе. Бүген унынчы тапкыр пылау әзерлим, дуслар. Бу ни бары ун тапкыр гына. Әйбәт. Син болгатып тор, яме, анам. Аны гел болгатып торырга кирәк. Жанмасын. Мин ит турый башлыйм, яме, итне шакмаклап торырга кирәк, дуслар, пылау өчен. Булат, э, моны ничә сәгать болгатып торырга кирәк? Аны гел болгатып торырга кирәк. Пылауның эше хәзер гел болгатып тору. Тәмле көрәш тапшыруның иң кызыклы моментлары. Дуслар, без итне кисәбез. Ирләрчә, зур кисәкләр белән. Миңа монда әйткәннәр иде, безнең кунаклар да килә бүген. Без әле кунаклар да сыйлаячакбыз. Икән, Айрат. Син беләдерме бу турыда? Әйе, минем кунаклар бит алар. Ә, синең кунаклармы? Мин моның турында белә идем. Дуслар, менә шундыйрак кисәкләр якынча. Зуррак булса да куркыныч түгел. Куркыныч түгел. Айрат, ничек хәлләр? Итне кисмәсә салсаң да була минемчә. Итнеме? Ә. Зур иттереп. Кисмичә сал, яме. Зур иттереп. Зур кешеләр шулай эшлиләр инде. Зур гәүдәле кешеләр. Аннары үзең генә ашыйсың. Монда кем зур гәүдәлерәк? Үзең генә ашыйсың аннары. Юк, юк, тәмле була бу. Җегетләр, ит берәү генә иде, гафу итегез. Шуңа күрә үземә генә салдым. Рецепт, рецепт шундый безнең. Рецепт шундый, менә ит бер зур гына ит белән пешерергә кирәк. Гомумән, дуслар, э, пылауның э, рецепты бу бик борынгы рецептларның берсе дип әйтергә кирәк. Әйдә сөйләп кит менә пылау турында нәрсәләр белгәнеңне. Ну, белгәнемне мин инде э, миңа кызык, аның тарихы, һәрбер ризыкның тарихы кызык. Мин, мин ардым. Бу тапты. Мин җылыйм. Хәзер менә мин сиңа җылармын. Җылата. Беренчедән суган җылата, икенчедән каен. Суган бик каты мактап ташладың болай. Ух. Пылауның рецепты каядыр безнең эрага кадәр барып таша, беләсезме? Безнең эрага кадәр булган вакытларга. Ул ерак көнчыгышта, кемдер әйтә, Һиндстанда чыккан аның беренче рецептлары дип. Ләкин Һиндстанда аны ит белән ашамаганнар. Син беләсең, Һиндстанда безнең вегетарианнар яши. Ком белән ашаган. Юк. Ком кушып. Төрле-төрле анда җимешләр беләнме? Үзең генә пешереп. Гомумән, пылау дигән сүз бу борынгы фарсы теленнән пешкән дөге дигәнне аңлата икән. Бактың исә. Һәм беренче әйтәм бит рецептлары безнең эрага кадәр кадәр икенче гасырда ук билгеле. Мондый акыллы кунаклар булганда сөйләп тормасаң да була. Әлбәттә, син тыңлап кына тор. Юк, син мин сиңа әйтмим аны, син син тыңлама кеше сүзен. Матур гына. Булды, ит туралды. Әзерме? Минем суган әзер. Әзер кебек. Тагын бераз гына утын Әзер ачып кебек җибәрсәк. кебек тыела. Дуслар, утын менә болай ачабыз. Анда Газ- ачып җибәрәбез. газын өстибез. Ишеген ачсак, э, ишеген ачсак инде ул дөрләп китәчәк. Тагын бераз гына сарырак төскә керергә тиеш ул. Бераз әз генә киеп тә китәргә тиеш. Ул очракта бөтенләй дә Каплау өчен бөтенләй дә ябып тәмле торсак була. нәрсә була? А? Каплау өчен ябып Каплау торсак. өчен яптырмыйбыз беркайчан да. Каплау өчен без кап, э, ябачакбыз, бары тик Ашап дөгене бетергәч. салгач, Ашап дөге бетергәч. салгач, дөгесенә су салгач кына капкачын капларга була. Менә шулай. Һәм икенче Наглый тапкыр, торасың. икенче тапкыр кайчан Син үзең- каплыйбыз без аны, ул шушы казанны өйгә алып кайтканда инде. Әйе, әйе. Ялансың, синең урының бүген монда булачак. Аңладым инде, ник? Эшлә. Әйбәт бит. Эшлә баша дип өйрәттеләр безне. Сезне ничектер. Бу, бу суганны кыздыра кыздыра күз яшьләре чыгып бетә инде хәзер, әйме? Весь, весь. Әйдә, ит Әйдә, салыйк. ит салыйк инде. Син беләсеңме, болай салар мин Әйдә, гадәттә ничек итне. салып? Теге беразын салам да, һәм болгатам. Юк, юк, курыкма. А, пошитми бу. Пошитмей монысы, пошитмей. Монысы пошитми. Пошитмей. Менә бу э, суганда итне төрле ягыннан кызып чыксын өчен. А, төтен исе. Төтен исе күзгә керә. Төтен исе, төтен Төтен тәме. исе күзгә керә, күзләре безне чылата. Ух, чылаткан төтен э, күзләрне җылата. Бик җылата. Яңа сүз, яңа җыр. Яңа җыр. TMT Син э, телеканалы. әкрен генә итне пешерә тор. Әйдә. Э, Без аны урысча дип әйтәк, томиться иттерәбез хәзер матур Юк, гына. там без аны кыздырабыз. Кыздырабыз, әйбәтләп кыздырабыз. Әйбәтләп Әйбәтләп кыздырабыз. кыздырабыз. Шушы ит кызган арада мин сиңа блиц опрос ясыйм. Әйдә, әйдә, яса, яса. Шулай итеп, Булат, Әйе. блиц сораулар. Мин әзерләп килгән блиц сораулар. Иң беренчедән әйдә э, әйтеп кит, ничәнче елда беренче тапшыруың чыкты? Ничәнче елда, ничәнче айда һәм ничәнче көндә? Ул булды 3 ел элек, ягъни 2013 ел сентябрь урталары, 14-ләре, 15-ләре менә шул тирә. 14 тә булсын, яхшы. Ярар, аңлашылды. Э, беренче катнашучы кем иде? Катнашучылар беренче катнашучылар ике. Икешәр көн, э, икешәр кеше килә гадәттә. Резеда Шәрәфиева һәм Дилә Нигъмәтуллина. О, ул съемкалар. Мин беләм ни өчен син шушы датаны истә калдырганыңны. Иң беренче. Чөнки без бит әле анда белмибез плитәләрдә ничек эшләгәнен, ничек гомумән төшерергә, ничегрәк әле. Бу бит беренче карлыгач безнең, аңлыйсыңмы? Беренче карлы, ну, карлыгач аштырган карлыгач инде, әйе. Аңладың ничек икәнен. Аңлашылды. Беренче. Э, беренче эксперт кем иде? Беренче эксперт э, Бары да бөтен кеше ияләнгән бит. Илдар, Илдар Хайруллин килде ул вакытта. Э, безнең инде күренекле артистыбыз, танылган шәхесебез Илдар Хайруллин килеп ашап карады да, алар пешергән ризыкны кайтып китте. Бүтән аннары күренмәде. Ошатмады. Бүтән күренмәде. Җегет берсе дә ошамый ди. Әт, инде мәйтәм Илдар абый. Килгән, килгән. Җегетләр, кызлар, рәхмәт тапшыруыгыз бик шәп, ләкин мин сезгә бүтән килмим дип, телефон номерын алыштырды инде 3 ел элек. Э, Илдар абыйның яңа Төтен номеры. күзгә керә, төтен күзгә керә, әйе. Менә шулай, бу сиңа экстремаль э, Шартларда. шартларда блиц опрос. Э, профессиональ экспертлар ничәнче сезоннан килә башлады һәм кем булды? Кемнәр? Э, профессиональ экспертлар алар э, безнең килә башлады узган елдан, ягъни 3 сезоннан. Так. Ул э, Казаныбызның иң оста кулинарлары, пешекчеләре, шеф-поварлары Резеда апа Хөсәенова һәм Илнур Гимая. О! Ну, Илнур, Илнурны күргән бар, Резеда апаны да нәкъ шулай күргән бар. Иң еш кунакта булган артистлар бармы? Ну, менә Бар, Мөнир Ахмаев. Мөнир Ахмаев. Мөнир Ахмаев. Ну, күп артистлар безгә инде икешәр тапкыр килделәр. Ә, менә өч тапкыр килгән, я булмаса дүрт тапкыр килгәннәр бар. Дүрт тапкыр килгәннәре юк. Дүрт тапкыр килгәннәре юк. Килделәр менә шул ике тапкыр яисә өч тапкыр дип әйтик. Менә Мөнирне хәтерлим. Бик нык эмоциональ егетебез Мөнир Рахмаев. Алкышлар, алкышлар! Дип әйтергә ярата ул. Сәлам, исәнмесез. Җитез бик өлгер егетебез. Сине дә якынлашып килүче яңалар белән Мөнир. О, сәлам, Мөнир Рахмаев. Ай. Ай. Бер Мөнир генә өч тапкыр килдемени? Әйе. Бәлкем син килгәнсең, менә син бүген өченче тапкыр. Мин бүген өченче тапкыр. Өченче тапкыр син. Айрат Ильясов. Тагын бер соравым бар. Иң истә калган пешекче. Бу блиц барамы һаман да? Әйе. Иң истә калган пешекче? Ну, нәрсә сөйләй? Пешерә белеп белү, белмәве беләнме? Әйе инде, әйе. Ну, алар күп булды. Алар хә кемдер атап, кемдер атамаса, Ну, менә болар- үпкәләргә мөмкиннәр. Ну, шулай да миңа бик ошаганы мунча ташы булды. Яңа ел алдыннан без яңа ел чыгарышы әзерләдек. Гамил Әсхәдулла белән Искәндәр Мотыйгулла э, бер-берсен төрттерә-төрттерә, көлешә-көлешә, ниндидер торпедалар ясап, пешереп, ризыклары пешеп тә чыкмады кебек ахырына хәтлеме, күпме мактадылар, күпме әйттеләр. Ә андый пешеп чыкмаган вакытлар бик күп булгалады безнең тапшыруда. Ләйсән Махмутова килгән и пылау пешерде шулай ук. Азапланып беттек ул пылавын пешерә пешерә. Тапшыруны сүндереп анда пешерәбез дип. Һава Өйгә пешеп кайтып чыкмады. пешереп бетереп. Инде тапшыру беткәч, тагын пешереп бетереп ашадык. Аннан соң э, Рөстәм Асаев белән Филүс э, Кахиров. Филүс Кахиров әйе, шулай кызыклы булды. Анда э, кабак эчендә нәрсә әле ул карабодай пешергәннәр Карабодай, иде. Хәния Фәрхи Кызыганда Илсия Бәдретдинова беренче тапшыруга килгән иде шундый булып, шундый бик агрессив. Икенчесендә шундый-шундый гына булып. Дюймовочка. Әйе. Булат, тагын бер сорау бирәсем килә. Әйе. Иң оста пешекче. Менә синең тапшыруыңа килгән иң И. оста пешекчеләр кем булды? Иң оста пешекчеләр менә миңа бик ошады. Фәридә, Алсу дуэты алар э, ике тапкыр килделәр. Икесендә дә шундый искиткеч яхшы э, Тәмле. тәмле ризыклар пешерделәр. Әйе, мин әлбәттә э, әйтергә тиеш мин башта Ләйсән Гимаева дип. Чөнки Ләйсән бик оста пешерә, чынлап та. Чөнки Ләйсән Гимаеваның көзгесе дә синең белән. Әйе, әйе, вә. Менә. Э, Алар э, бик оста пешерделәр. Рөстәм Абязов ир-атлардан, вот ир, э, ир-ат пешекчеләрдән Рөстәм Абязов бик яхшы э, шундый нәзакәтле ризык әзерләгән иде. Так, тагын. Э, Марат Артурның Мараты, Артуры түгел, Мараты дип әйтәбез. Марат бөтен өстәлне пычратып бетерә, букырдатып бетерде бөтен өстәлне. Марат, ала, ала. Ләкин шуны хәтле яхшы тәмле ризык әзерләде. Так, минем тагын сорауларым бар сиңа. Әйдә. Э, Иң еш пешерелә торган ризык бармы шундыйлар? Менә Бар, бөтенесе бар, килә Айрат, дә шуны Айрат. пешерә, менә килә дә шуны пешерә. Кем иренми, шул шуны пешерә. Ул мясо по-французски. Французча ит. Французча ит инде. Тиз генә ингредиентларын әйтеп кит әле. Бәрәңге ит инде анда, бәрәңге ит булды. Бәрәңге ит, сыр, майонез. Әйе. Ә син дә беләсең аны хәтта. Хәтта пешерә белмәгән Айрат та белә ул э, ризыкның ингредиентларын һәм составын дип әйтик. Э, һәм шулай ук әгәр дә бавыр бирсәң инде бавыр ничәтер? Кыздыралар. Ага. Әле бу киселми бит. Кыздырган бавыр иң еш пешерелә торган рецептларның берсе шулай ук. Һәм әлбәттә инде рагу. Бөтенесе килә дә Мин бүген рагу ясыйм. Мин бүген рагу ясыйм дигән була, имештер. Шаккаттырып мине, безнең тамашачыларыбызны аны бөтен кеше шулай ясый. Бөтен кеше шулай пешерә. Менә Айрат өйдә син белән әйбәт икән, була икән монда пешереп синең белән. Мин бу кишерләрне урлый-урлый, име? Кискәләп бетердем хәзер матурга. Син әйтү, мин дә урма. Ага. Пылау пешеп беткәнче бөтен ингредиентларны э, Ашап бетерәм. Ашап бетерәбез. Әйе. Э, Кишерне э, нәрсә белән бу аерым кишер генә салабызмы, я булмаса бер инде Кишерне тәмләткечләр белән бергә. Бергә. Тәмләткечләр белән бергә кирәк. Тамаша, кишер салабыз. Давай. Бисмилла. Кишер шулай күп булырга тиеш. Әбәү. Синең бөтен әйбер күп булырга тиеш. Күп булырга тиеш. Бөтен әйбер күп булырга тиеш. Абзый бөтен әйбер күп булырга тиеш. Кайсы тәмләткечләрне хәзерге мизгелләрдә салабыз без? Тәмләткечне дә син саласың, аш кашыгы алып кил. Так. Аш кашыгы алып кил. А! Бу төтен булуына карамастан черкиләр җыри, әйме? Ага. Таныштырып кит. Менә зира монысы Юк, зира иң соңыннан дөге белән генә салына. Менә монда бу э, минем э, бар бер дустым үзбәк. Ага. Мумин. Мин аңа сәлам әйтәм хәзер. Ул көтә хәзер сәлам әйткәнне. Э, ул һәрвакыт миңа бу тәмләткечләрне бирә. Моны хәтле салыйм. Әйе, әйе, хәзер каям айрат. Ул кайбер Ул өйрәтте инде бераз. Монда төрле тәмләткечләр кушылган, монда барбарис һәм Зира. Зира. Зира соңыннан бер, э, әйдә ике аш кашыгы салабыз. Башта бер аш кашыгын сал, сал, сал. Бу гына аз. Әйдә икене салабыз. Ике аш кашыгы. Бик яхшы була. Без генә тагын өстим әле менә. Әз өстәл әйдә. Үземнән булсын. Үземнән. Һәм э, барбарис салсаң да була. Да, Хәзер моны айрат гел болгатып торырга кирәк. Шулай җитәме? Җитә, җитә, әйдә, сал. Ә үзеңнән, үзеңнән өстәмәдең. Үз, үземнән кирәк әле әзрәк. Менә, менә сиңа. Ә миннән бераз гына. Так. Булды. Синәм пакетны менә ләйсән. Яра, яра, яра. Җитә, җитә, җитә. Аңлашылды. Зира соңыннан. Зираны инде әйтеп киткәнебезчә соңыннан салабыз. Бу э, менә прям пылауга шундый бер нәрсә өстәп җибәрә ул. Шундый зира пылауга нәрсә өстәп җибәрә? Нәфис тәм. Алай түгел, зира пылауга зира тәмен өстәп җибәрә. Ай, Айрат, каян беләсең, ә? А, шәп бу, шәп була Алла бирсә. Хәзер Айрат безгә э, кирәк булачак кайнаган су. Так, менә бераз гына кыздырып алабыз э, кишерне. Кишерне тәмләкчәне кыздырып алабыз да, бераз су салып инде без синең бераз җиңел сулап куя алачакбыз. Тагын бер сорау. Әйдә. Иң тиз һәм иң кызык үткән тапшыру кемнәр булды? Мин исемдә, без синең белән теге юлы машинада йөргәндә, мен сине сөйләп киткән идем, мунча ташы килде дип, э, мунча ташлар э, анда э, бик күңелле алып бардылар, хихи хаха үзләрен хамын нәрсәдер төрттереп, нәрсәдер эшләп, нитеп. Менә алар алар беренче урында дип алыйк инде. Так, тагын. Ну, күңелле буенча алар күбесе күңелле уза тапшыруларны. Алып баручысыннан торадыр инде, дип уйлыйм. Һәм кунаклардан да, әлбәттә, әгәр дә алар камил дәрәҗәдә татарча сөйләшә беләләр икән, яхшы сөйләшәләр икән, алар белән һәрвакыт күңелле, сөйләшеп тә аралашып та була. Э, иң тизе мин аларның хәбәре барысын хәтерләмим, алар күп булды. Без аңа китер 100дән артык тапшыру. 100дән 5 тапшыру булган. Әйе. Әлбәттә, беренче тапшырулар алар озаграк барадыр. Беренче тапшырулар. Шуннан әкрен генә. Әйе. Мясо по-французски еш әзерли башлагач. Өйрәнеп беткәч. Монда весь, весь, весь. Ә мәсәлән, шул ук э, Рөстәм Асаев белән Филүснең анда шул кабак эчендәге кара бодае, кара бодае пешми генә бит, ә. Ләкин ул пешеп җитмәде ул без аны ашаганда да, ләкин бик тәмле итеп ашадыгыз инде, ул тапшыруны карадым мин. Әлбәттә, әлбәттә. Мин әйтә алмыйм хәзер Айрат сиңа бу сорауга җавапны, шуңа сорама ул турыда. Сорама хәлләремне, әйтә алмыйм беркемгә дә. Инде Булат тапшыруыбызның спонсорларына да рәхмәтләребезне әйтергә вакыт килеп җитте. Әлбәттә. Тапшыруны төшерергә ярдәм иткән Зәңгәр күл ял итү комплексына рәхмәтләребезне белдерәбез. Әлеге комплексның уңайлы VIP йортларында уздырган ялыгыз җәйнең иң матур хатирәсе булачак. Ә тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм Кукмара металл савыт-саба заводының фирменный кибетләренә дә бар. Кукмараның үзендә һәм үзебездә Казаныбызда Павлюхин урамы 114 корпус 1. Шәп табалар. Шәп табалар. Шәп һәм әлегә шәп реклама. Инде безнең тәмле көрәш тапшыруының икенче бүлеге дә башланып китә. Булат, безнең безнең итебез пешкәннән пешә бара. Без әле монда һава торышы турында әйтергә тиеш. Яңгыр ява. Обязательно кирәк, карагыз менә бу болытларга. Әле генә әйбәт кенә яңгыр явып китте, бик яхшы гына. Шуңа күрә тиз-тиз генә, тиз-тиз генә пешереп бетерергә кирәк. Тиз генә пешереп бетерергә кирәк. Хәзерге мизгелләрдә без нишлибез дип сорар алдыннан мин сиңа бер әйбер әйтеп китәсем килә. Шушы бүләкне мин матур гына кабул итеп алдым. Син хәзер эшли-эшли безгә сөйләрсең. Әйт әле, зинхар, иң истә калган э, бүләкләрне кем алып килде һәм нинди бүләкләр иде бу? Әйдә, без әкрен генә дөге салабыз хәзер, шулаймы? Истә калганнар бөтенесе дә истә калган бүләкләр. Э, мәсәлән, мин хәтерлим, ат елында э, китергәннәр бик күп ат сыннары, фигуркалары, төрле анда. Юк, беләсең, дуслар, мин дөге салам хәзер. Һәм бүләк турында сөйләп китәм. Әйдә, бүләк турында. Параллель рәвештә бүләк. Матур рәвештә без салабыз. Хәзер монда тезеп куябыз. А, мин әкрен генә шашлык тезә торам. Шашлык төзәтер әле син, әйдә, мин болай иттереп әкрен генә эшли торам. Э, ат сыннары булса, алып килделәр бик күп тозлы кыярлар, алып килделәр банка-банка төрле анда икра дисеңме, помидор дисеңме, шулай ук чәйләр алып килделәр. Һәм бик истә калганы булды Ренат Гыйльфановның хатыны пешергән торт. О! Тәмле көрәш дигән торт. Зур? Зур. Зур булмаса да тәмле. Иң мөһиме тәмле булды ул. Аннан соң э, Айгиз Әхмәтов, әйе, Айгиз алып килгән и шундый матур агач, ниндидер бер чәчәкме ул агач, шулай ук тәмле көрәш дигән. Менә алар бик иҗади килгәннәр ул яктан. Шулай ук э, иң киң таралган бүләкләрнең берсе теге прихваткалар бар иде, бияләйләр. Әйе. Менә шуларны бик алып, күп алып килделәр. Э, андыйлар да бар иде. Булдыгандыр инде. Барысын санап бетереп булмый. Ну, Бик күп, бик күп. Ә Мөнир Рахбаевның иске эшләпәсе беренче тапкыр сәхнәгә чыккан эшләпә менә искә төште. Мин бу мин бу эшләпә белән беренче тапкыр сәхнәгә чыккан. Ул теткәләнеп беткән инде мескен. Мескенкәем. Ул эшләпә, ул эшләпә дисеңме, син төзәсеңме? Тагын нәрсәләр алып килделәр? Эчемлекләрдән берәр нәрсә алып килгән кешеләр бармы? Эчемлекләр, э, әйтәм бит, чәй. Чәй, компотлар булды инде, ансы бал алып килделәр. Бу э, Илсөя Бәдретдинова кабак алып килгән и. Кая пешергәндер ул таба э, кабагын. Булды, минем әзер. Ну, минемчә, әгәр дә берәр эчемлекләр дә алып килгән булсалар, синең тапшыруың тәмле көрәш дип аталмас, я поле чудес дип аталар. Чөнки поле чудес тапшыруына гына төрле. Бал яна, әче балмы? Әче бал. Әче баллар алып килмәделәр. Ләкин сораганнары бар. Булат Якубович булыр. Юк. Юк, кирәк. Булат Якубович. Хәзер син монда гына тор, Айратны карап торасың ничек. Төзегәле мин чәйнек алып киләм. Хәзер. Минем әле сиңа бирәсе сорауларым бик тәген күп, шуңа күрә син ерак китми торсаң да була. Әйдә, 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 сорауларын бирә тор, безнең монда. Хәзер. Дөге өстенә бер э, бармак калынлыгында су салабыз, дуслар. Һәм 15 минут дигәндә ул әзер булачак. Менә су сеңеп бетә дә, пылау әзер. Тагын бер сорау, София Ларенның яраткан ризыгын кем пешерде артистлар арасында? Каян хәтерлисең син сорауларны? Кемне хәтерлисең? Каян карап чыктым бөтен Мин бит синең фанат. Фанат, бөтен тапшыруларыңны карап чыктым. Бу тапшыруга бик каты әзерләндем. Софи Лоренны хәзер әйтәм, Софи Лоренны 105 тапшыру, нибары 105 тапшыру, моны моны карап чыгарга миңа нибары 3 ай вакыт кирәк иде. Софи Лоренның ризыгын пешерде. Ялгышмасам, э, Фәридә Алсу дуэтының Фәридәсе. Ә син аларны аерасыңмы юкмы? Дөресен генә әйткәндә, күп кенә җырчылар һәм инде күп кенә кешеләр аларның берсен берсен аермый. Мәсәлән, мин аермыйм. Э, Агы Фәридә, карасы Алсу. Аклы каралы дуэт. Шулай дип әйтәбез болай. Юк, юк, алай түгел. Матур гына, матур гына. Амир. Так, бу бу чиләгенә күрә капкачы, капкачы. Булды. Сиңа 15 минут дигәндә пылау әзер булачак. Алла бирса. 15 минут дигәндә безнең шашлык та әзер булачак. Так. Булатның яраткан. Син монда быкырдаткансың, Айрат, син өйдә дә гел шулай эшлисеңме, ал? Мин бит Артур Бөтен өстәлне быкырдатасыңмы? Так, без монда хәзер матур гына тезәбез. Син тарат инде үзең, яме моны. Дуслар, килегез тизрәк пылау янына безнең шашлык та булачак. Алла бирсә. Аның кая чакырасың син аларны һаман? Барысын да безгә, безгә тәмле көрәшкә килегез барыгыз да. Team TV каналына. Карале, ну яхшы, яхшы, яхшы. Матур гына була хәзер. Матур булачак. Так. Мин көтәм. Бу төшләрне тиз генә җыештырып алырбыз без хәзер. Ә аннан соң сиңа бер уникаль һәм бик тиз әзерләнә торган бер рецепт өйрәнәм. Әйдә. Өйрәтәм таш кабактан. Булат, тагын бер сорау искә төште. Э, кайсы җырчы макаронны җиргә күмгән? Искә төшерә аласыңмы? Аны бала чагында әле үзенең белмәү аркасында. Белмәү аркасында. Гөлназ Сираева. Да, ни өчен күмгән ул аны? Сөйләп кит әле, ул сиңа сөйләгән, сөйләде бит тапшыруда. Сөйләде, ул аның э, пешеп чыкмаган. Булып чыкмаган. Һәм ул аны күрмәсеннәр өчен. Миңа калса шулай дип истә калган. Э, әти-әниләр күргәнче күмгән дә куйган. Әй, орышудан куркып, күмгән дә куйган. Дуслар, менә шулай итеп өстәл белән казан арасында бераз тыз-быз чабарга туры килә. Без әкрен генә җүшләнә барабыз, шуңа күрә бер дә игътибар итмәгез. Әгәр сезнең белән эме бу ташкабакны күммибез. Бу әрәм булмасын өчен кирәк, кирәк, запас белән. Син өйгә кайтасың. Син, Булат, әкрен генә э, шушы ташкабакны кисә тор. Һәм сөйли-сөйли кисә тор. Нәрсә эшләтәбез без аны? Э, әгәр дә сетка бирсәң, беләсең, майламыйбыз да. Бирәм. Бер бик яхшы, бик җиңел рецепт бар. Кемдер гриль бик ярата, аны гриль бик яхшы чыга. Анда гриль кирәк түгел. Сеткага тезәбез дә, Әйдә, ике мә. ягыннан тозлыйбыз да куябыз. Утта менә дигән була. 3 секунд. Әзер. Весь, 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 весь. Мин хәтта аны чистартып та тормыйм. Хәтта без аны чистартып түгел, хәтта без аны жуып та тормадык. Жудык, жуып килде. Менә шулай булса тагы да шәбрәк. Яра, мин шашлыкны әйләндердем. Әле бүген менә бакчада эзе алынган. Бакчада җыеп кергән. Чәчәк аткан бакчага. О! Әйбәт буламы? Айрат булып чыгамы синең? Була, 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 була. Ну, бер яктан чистартсаң да әйбәт инде. Чистартабызмы? Әйдә, чистартып алыйк инде. Мин дә чистартыйм инде. Әйдә, тиз генә, тиз генә. Яңгыр тагын ява башлаганчы Айрат чистартырга кирәк. Ә, менә бу казанга бернинди яңгыр да, бер нәрсә дә янамый. Куркыныч түгел. Чөнки аның учагы капланган, казаны капланган. Менә булды. Каплап бетергәч, капланган. Аңа менә шунысы гына чистарт, яме? Вәт, шуңа дуслар, курыкмаска кирәк нәрсәдер эшләгәндә. Юк, әгәр дә яңгыр ява дип куркып эшләсәң булмый ул. Юк, юк. Айрат, ничек син алып баручы ролендә хәзер үзеңә, үзеңә? Ошыймы, ошыймы монда? Әйбәт, беренче тапкыр алып барсаң, э, авыр ди. Шундый, шундый ни бар? Татар халык мәкале бар. Мәкале бар, әйе. Ләкин икенче тапкыр сине чакырганда инде җиңелрәк була алай булса. Ә, шулаймы? Син тагын чакырачаксыңмы? Киләсе атнага килерсең тагын. Булган бит инде бу, чистартып бетергәнсең. Алтау гына җитәме? Тагын бер нәдә икегә бүләбез дә. Боларны гомумән икегә бүлеп пешерсәк була. Юк. Чистарт дигесен, чистарт. Эшсез торма, Айрат. Эшсез торырга кирәк түгел. Гел эшләргә кирәк нәрсәдер. Менә булды бу. Булды, ә? Ләйсән, ничек торасың син Булат белән? Эшсез торырга ярамый бездә. Мәче булса мәчедәгә дә эш табалар ди. Әйдә тагын бер. Тагын бер, әйдә тагын бер. Так. Булды. Син дөресен генә әйткәндә менә тигез калынлыклар белән кисмәдең моны. Ха, бер яктан сетка безнең кысылып беткән була, икенче яктан кысылмаган була. Айра, куркыныч түгел. Куркыныч түгел. Булды, тозлыйбыз. Тозларга кирәк. Өстеннән менә болай. Соленье, Күбрәк булса әйбәт. варенье. Тик бөтен әйбер күбрәк булса әйбәт. Зираны да сал да күбрәк булса әйбәт. Теге барбарисны да сала күбрәк булса әйбәт дип рәхәтләнә весь, весь. Тоз белән тәмлерәк. Тәмлерәктер инде. Без дөресен әйткәндә пловка, плауга бик әз генә тоз салдык, шулай бит? Плауга күп салмадык. Әйдә әйләндерәбез. Ярар, әйләндер инде. Әйләндер инде аны. Әйлән, бәйлән. Аны учак өстендә әйләндерергә кирәк, Айрат. Йо, без һәм монда әйләндерәбез дә, монда тозлыйбыз да, хәзер без аны куябыз. Гомумән, мин җәй көне табигать кочагында менә шундый берләп пешерергә яратам. Сезгә дә, дуслар, киңәш итәм, өегездә бикләнеп ятмагыз. Э, әгәр дә вакытыгыз булса, җаегыз булса, гаиләгезне алыгыз да чыгыгыз, бакчагызга чыгыгыз, якындагы урманга. Э, ләкин ачык утлар калдырмагыз, беркайчан да кайтыгыз авылга. Юк, әле ут, ут Анда ярар, ут рәхәт. кына. Бер үк әгәр дә э, берәр берәр кая шәһәр читенә Айрат, барасыз икән, сеткасы урманга шундыйрак була. барасыз икән, Сетка әллә нинди булган. үзегез белән алып килгән чүпләрне үзегез белән алып китә күрегез. Менә Дип киңәш бир. Менә шулай. Дөрес, дөрес. Менә моның сетка менә моннан килеп чыгачак инде. Әйттем мин сиңа тигез кисмәгәнсең дип. Менә кара менә бу төшен. Менә, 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 менә. Менә алыштырабыз, әйдә. Урыны белән. Айрат, безнең бит монда барысы да экстремаль шартларда. Менә, хәзер җайлы булды. Яңгыр яумаса ярар дип пешерә. Әйдә. Куй. Тукта, безнең ит пешеп бетте. Беттеме? Ага. Син миңа бераз гына күмер бирсәң иде менә. Булган бу. Дуслар, искиткеч тәмле пылау. Була, чак. Булачак. Һәм нәрсә булачак безнең? Бир әле. Безнең менә ит. Инде әзер, без аны хәзер алып куябыз. Күтәреп тор. Нишләп ит тотарсың бераз тагын әз генә торсын. Торса ярамый мени? Ярый. Әз генә. Анар кибә ул. Кибә? Угу. Шулай дип уйлыйсыңмы? Шулай дип беләм. Шулай дип белә, э, шашлык пешерү буенча спорт мастеры Айрат Ильяс. Инде спонсорларыбызга да рәхмәтләребезне әйтеп китик. Э, тапшыруны төшерергә ярдәм иткән Зәңгәр күл ял итү комплексына рәхмәтләребезне белдерәбез. Әлеге комплексның уңайлы VIP йортларында уздырган ялыгыз җәйнең иң матур хатирәсе булып калачак. Ә тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Шулай ук э, фирменный кибетләре дә бар Кукмараның үзендә. Һәм э, Казаныбызда Павлюкин урамы 114 тә корпус 1. Ахаха, кайнар. Э, Искиткеч шәп табалар. Кукмара металл савыт-саба заводында. Бик зур рәхмәт тапшыруыбызның спонсорларына. Берничә мизгелдән барлык ризыкларны кабып карыйбыз. Ә Тукта әле, мин әйтергә тиеш моны. Берничә мизгелдән барлык ризыкларны кабып карыйбыз. Ә хәзергә реклама. Хо-хоу! Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, безнең э, ризыкларыбыз Аллага шөкер әзерләнеп бетте. Менә э, күргәнегезчә, бу Булат рецепты белән пешерелгән, Кыздырылган. кыздырылган гриль, Ташкабак. гриль, ташкабак, әйе. Шашлык менә бар безнең. Э, матур итеп салат ясап куйдык, ирләрчә. Ирләрчә. Ирләрчә салат, Майонез ипиләрне сызгыра. кистек. Тиз генә менә э, Чия җыйдык. Чия җыйдык. Уңда. Аллага шөкер, менә хәтле чия булгач инде. Чия булгач. Менә алма, Алма Пешеп бетмәгән. алмалар уңмады. китайка. Сыйлар бар. Әйдә. Так, всё. Пылау әзер, дуслар. Иң мөһиме пылау Иң әзер. мөһиме, иң мөһиме безнең пылау. Пешеп чыкты. Ахалай, махалай, тагын нинди сүзләр беләсез? Ахалай, махалай, ахалай. Ахалай. Менә бит, о, субханалла, бик матур булган бу. Әйдә, мин тәлинкәне тотып торам. Тәлинкә тотар, башта болгатырга кирәк. Дуслар, э, Та, боларын җыеп алабызмы? Юк, Бергәме? бергә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ай, аның матурлыгы кара, син нинди матур төстә. Субханалла. Субханалла, Менә күрәләр итләре микән нинди соң? матур кисәк. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, әйбәт. Күрәсезме, дуслар? Күрәсездер дип уйлыйбыз. Дип ышанабыз. Ышанабыз. Бу нәкъ вакытында булган. Моның Теге шулай я- таралып торырга тиеш, Э, күрәсезме? Моның янгынын сүндереп бетерергә кирәк. Әйе, бөтенләй. Чөнки Ул инде томаланып торды, дуслар, бер 15 минут. Янгыны булса, ул көеп бетәр яннан. Булат, давай, давай, давай. Көтәсеңме, Айра? Әйдә, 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 әйдә. Менә сиңа я, э, алабыз э, бер матур сарымсагын, итен, кишерен. Э, итләрең күбрәк, синең гәүдәң зуррак. Кишер яфрагын. Тагын тагын бер ике ит сиңа. Ит яратасың дип ишеткән идем мин. Әйдә матуррак. тагын Так, да монысы миңа матуррак. булды. Булдымы? Да. Миңа. Хәзер сиңа. Монысы сиңа, яме? Әйдә әле. Хәзер сиңа. Мин күп ашамыйм инде. Әй, шулай диясең инде син камерага гына шулай диясең дә, соңыннан рәхәтләнеп сыдыра. Сарымсакны. Булды. Майлары әйбәт. Булды. Май җитәрлек булган. Монысы торып торсын, каплау өчен каплыйк. Или я булмаса капламый торабызмы? А, Каплап торыйк әлеме? Каплап торабыз. Так, монысы сиңа. Монысы. Монысы миңа. Монысы. Каян башлыйбыз? Пылаудан башлыйбызмы? Пылаудан башлыйбыз. Әйдә, пылаудан башлыйбыз. Син бит инде белгеч, эксперт бүген. Бисмилланы әйтеп, ашап кара. Итен кабып кара, яме, дөгесе. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ну, тәмле түгел дисәң, Айрат. Юк, инде Булат, мондый пылау буламыни? Ә? Айрат, телеңне йоттыңмы әллә? Телсез калдым. Бик тәмле, Булат. Молодец, бик тәмле. Сарымсак дисеңме? Сарымсакның тәме дә юк. Итнең йомшаклыгын кара син, ите ите эреп китә. Весь, весь. Дуслар, болай иттереп, һәр пешергән саен үзем дә остарам икән. Чакырыгыз, э, үземнең казаным белән киләм, дөге белән киләм, ит белән киләм. Чакыр гына мине. Э, Айратны ярдәмче итеп чакыра алам. Плов ясарга. Аңлашылды. Аларны ашап карыйсы килми хәтта. Әйдә әле син пешергән помидорны ашап кай. Аха, аха. Ярар, ярар. Бу менә кабачокны ашыйсым килә минем. Мин пылау ашыйм әле. Бик гади һәм бик тәмле. Һәм иң мөһиме бик тиз. Туктап булмый. Туктап булмый. Я, Айрат. Нәрсә әйтергә кирәк булат? Бик тәмле пешерәсең. Булдыргансың 3 елны э, һәм 105 тапшыруны зрәгә генә алып бармагансың дип уйлыйм, дип фараз кылам мин. Молодец. Котлыйм. Рәхмәт, Ярат. Котлыйм. Рәхмәт бу тапшыруга. Инде э, беренчедән э, молодец. Шушы ризыкларың бик тәмле булган, шуның белән котлыйм мин сине, әйме? Икенчедән инде дүртенче сезонны башлап җибәрүең белән котлыйсым килә. Дуслар, яңа тапшырулар, яңа очрашулар әле көтәчәк сезне алда. Кызыклы, әйткәнемчә, пешерүләр, яңа рецептлар барысы да. ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруында көтә сезне. Карап барыгыз һәрбер тапшыруына. Бәлкем Айратның тәртибе яхшы булса, әле Айратны да тагын берәр кунак буларак чакырырбыз. Яңа рецептларың булса, әлбәттә. Кыйнама мине. Айрат, рәхмәт. Э, әлеге тапшыруны үткәрергә, э, эшләргә ярдәм иткәнең өчен, ясарга, пешерергә. Сиңа рәхмәт. Үзең беләсең. Очрашырбыз. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәш тапшыруын ТМТВ телеканалыннан күзәтеп барыйк. Юху! Лучший вид отдыха – это смена обстановки. Аренда дома или коттеджа на выходные в Казани или пригороде Казани помогут вам забыть проблемы рабочих будней и насладиться отдыхом. Свежий воздух, бани, шашлык и жизнь снова хороша.